Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә. Нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә чакыта, рәхәт иркәм шул чакыта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә чакыта, дөрләп тылсымга, иң кисләр янна уч чакыта. Син чибәр батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете. Без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булыйк без бергә, әкият тылсымында гомергә. Китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә чакыта, рәхәт иркәм шул чакыта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә чакыта, дөрләп тылсымга, иң кисләр янна уч чакыта. Синең иркә чакыта, рәхәт иркәм шул чакыта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта, әкиятә кунакта. Синең иркә чакыта, дөрләп тылсымга, иң кисләр янна уч чакыта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили?